Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Уяндыгызмы? Дуслар, сәламәтлегебезне кайгыртып, нәкъ менә шушы вакытта тукталыш ясыйк. Безнең арттан кабатла. Нәрсә, Ваня, ардыңмы? Ардым, Айзилә. Менә шулай һәр көн күнегүләрдән башласак һәм атнага бер тапкыр тукталыш ясасак, безнең атнабыз бик тә продуктив һәм күңелле узачак. Сәлам, егет-кызлар, атнага нәтиҗәләр ясап, тукталыш ясап, яшьләр тукталышын башлыйк. Красноярск шәһәрендә узган 29 кышкы универсиаданың абсолют җиңүчеләре без, без дигәне Россия җыелма командасы. 58 илне артта калдырып, безнекеләр 41 алтын, 39 көмеш һәм 32 бронза медаль яуладылар. Атна элек Красноярскида узган универсиада тарихта калды. Һәм хәзер шушы универсиаданың иң кызыклы мизгелләрен искә төшерик. Красноярск шәһәрендә үткән Универсиада инде ахырына якынлашты. Безнең Татарстан спортчылары да уңышсыз кайтмадылар. Универсиададан без бронза алып кайттык. Безнең Ярыш ике көн буе дәвам итте һәм беренче көннән соң без икенче урында идек. Без действующий дөнья чемпионнарын финский Marigold командасын җиңгән идек, ләкин икенче көнне без бераз хаталар ясадык һәм өченче урынга калдык инде. Безнең әле алда дөнья чемпионаты булачак. Универсиадага хәтлек шулай ук ярышлар булды. Ләкин безнең командада 20 кеше, 18 генә барды универсиадага, чөнки ике кыз безнең Яшь буенча үтмиләр иде, берсе олырак, икенчесе әле мәктәпне бетермәгән. Шуңа күрә безнең бераз командада перетасовка дип әйтимме инде булды. Основной составка яңа кешеләр басарга тиеш булды универсиадага. Универсиада бик истә кала торган чара булды безнең өчен. Бик җылы иттереп тамашачылар каршы алдылар. Безнең өчен бик бик ошады инде, бик шат идек без. Шулай безнең бик күп болельщиклар иде. Казаннан килгән әти-әниләр, дуслар, алар бик каты безгә көч биреп тордылар трибунадан. Аны даже комментаторлар заметили. Чөнки аннарысын инде ярышлардан соң без видеоларны караганда Матч ТВдан комментаторны тыңлаган идем. Ул әйтә безгә, Татарстаннан шундый күп болельщиклар, анда 30-га якын кеше килде, именно безнең әти-әниләр. Безнең бик зур банда иде. Красноярск якларында безнең тагын бер Татарстан кызы кунак булып кайтты. Ләкин ул инде спортчы түгел, ә Универсиада кысаларында үткән Универвидение проектының жюри әгъзасы Зәринә Вилданова иде. Бу елны мин Универвидениедә эксперт буларак катнаштым һәм Универсиаданың кунагы булдым, шулай дип әйтеп була. Әлбәттә инде, андагы студентлар миннән башка килгән экспертларны белгәннәр иде, чөнки Анда катнашкан экспертлар, алар Рәсәй студентлар язында жюрида утыралар, чөнки алар танылган кешеләр. Мәсәлән, ул Сергей Харин, ул продюсер Балаган Limited дигән бер коллективның. Антон Карук, ул Йолдызлар фабрикасының продюсеры буларак һәм анда укытучы булып, ул менә теге телевидениедә танылган кеше. Һәм мин килдем Татарстаннан. Шуңа күрә теге студентлар аларны белеп, мине беренче тапкыр күреп, ул беренче вакытта алар теге ничектер миңа карап, мине теге күземнән белеп. конкурсантлар белән эшләдек. Аларның номерларын үзгәртеп, әзрәк теге җырларга өйрәтеп, тагын нәрсәдер номерларны өстәп, кайбер әйберләрен чистартып, менә шул номерларын зур финалга әзерләдек, чөнки зур финалда алар алар зур сәхнәдә жюрига үзләренең номерларын тагын бер тапкыр күрсәттеләр. Ул инде өченче этап булды. Казан 2022 елгы Европа яшьләр башкаласы исемен алырга дәгъва кылучы шәһәрләрнең берсе. Татарстан башкаласыннан тыш әлеге чарага Хорватия, Румыния, Польша шәһәрләре дә дәгъва кыла. Ә җиңүче исемен без ноябрьдә белербез. Ә ул арада Казаныбыз дөньяны шаулатырлык чарага әзерләнә. Яшьләр әлеге чарага ничек әзерләнә? Бу турыда алдагы репортажда. Бүген мин дә үземне чын эретеп ябыштыручы итеп сынап караячакмын. Таныш булыгыз, Закиров Богдан. Аңа бары тик 15 кенә яшь, ләкин ул инде эретеп ябыштыру дисциплинасы буенча берничә халыкара чемпионатның җиңүчесе. Богдан, сөйләп кит әле, син эретеп ябыштыру эше белән ничек шөгыльләнә башладың? К сварке я пришел, занимаясь с отцом в гараже. Ну, мы с ним игрались вместе, пытались так понять, что это такое. Ну, чисто для развлечений, там, уже, мы не ставили для себя никакой цели. У меня мама как раз работала в этом направлении, ну, и она меня поддержала в этом и направила на учебу сварочному делу. Да, у меня вся линия состоит из людей, работающих с металлом. Это и дедушка, это и прадед, и второй дедушка по линии. Они все занимались сваркой, металлом. Эретеп ябыштыру эше ни өчен иң куркыныч һөнәрләрнең берсе дип саныйлар? Аның куркынычлыгы нәрсәдә? Основная опасность исходит из несоблюдения техники безопасности. Если ее не соблюдать, сколько бы тебе раз не проносило, рано или поздно тебе не повезет. Основная опасность заключается в том, что металл горячий, там высокие температуры, и неосторожно его трогая, особенно без перчаток, можно получить тяжелые ожоги. Опасность также может заключаться и в невидимом, то есть в сварочных аэрозолях, в видимых излучениях сварочных, ультрафиолетовых. Они без защиты глаз они могут привести к серьезным повреждениям зрения, вплоть до его потери. Поэтому необходимо полностью защищать и тело от ультрафиолетового излучения, чтобы кожа не сгорала, и глаза. Татарстанда эретеп ябыштыру эше ул акчалы эш микән? Моның белән акча эшләп буламы? Сварочная профессия сварщик по строительной профессии входит в тройку лидеров по заработку. То есть эта работа, с одной стороны, не такая сложная, не надо поднимать тяжести, грузиться, но при этом она довольно-таки трудная, потому что сварка — это свечение сварочное, сварочные аэрозоли — это тоже трудности. Ну и сама профессия, она требует большого усердия к ней, тренировок, чтобы и грамотно управлять. Богдан, без хәзер нинди аппарат белән эшләячәкбез? Это аппарат аргонно-дуговой сварки в среде защитных газов. Этот аппарат примечателен, этот вид сварки примечателен тем, что он один из самых чистых и безопасных видов сварки. При нем не выделяется сварочных аэрозолей, вредных для дыхательных путей, и нет шлака. То есть у него исключительно излучение. И что примечательно, именно у этого вида сварки одно из самых сильных этих излучений, поэтому нужна хорошая защита зрения. Сварочный аппарат состоит из горелки, сварочного... К нему подключена сварочная горелка. Горелка сама состоит из ручки, сопла керамического, тыльника, вот это вот цанга, вольфрамовый электрод, керамическая горелка. Керамическое сопло, а в нее вкручен цангодержатель. На саму горелку внутри подается ток и газ. Там ток поступает на вольфраму электрод, и при взаимодействии с поверхностью происходит дуга сварочная. Первый чемпионат проходил зимой в декабре 2 года назад. Тогда я еще с другим юниором, с которым занимался тоже вместе. Это было наше первое боевое крещение, можно сказать. Мы пробовали, что такое чемпионат, как это, вся его суматоха, то ощущение, когда тебя смотрят глазами, фотографируют, пальцем показывают. А также опробовали первые задания, с которыми нам придется столкнуться в будущем. Мы справились, как для первого раза, хорошо. Но мы участвовали вне зачета. Нам, конечно, обоим дали первое место, но это было пробно. Татарстан яшьләре үзләрен кайларда гына күрсәтмиләр. Хәтерләсәгез, узган елны без сезгә Дәүләт Советы каршында эшләп килүче яшьләр палатасы турында сөйләгән идек. Ә агымдагы атнада бу яшьләр үзләренең эшчәнлегенә нәтиҗәләр ясады. Нәрсәләр эшләнгән, ә нәрсәләр күз уңыннан ычкынган? Бу турыда алдагы репортажда. Яшьләр иҗтимагый палатасы социаль лифт булдыру ягыннан бик кирәкле оешма. Палата вәкилләре авыл, районда яшәүче яшьтәшләренә яңа проектларда катнашу мөмкинлекләре турында сөйли. Аларга һәр даим ярдәм итә. Очрашуда Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да катнашты. Ул бигрәк тә авыл мәдәният йортларына зуррак игътибар күрсәтергә кирәклекне ассызыклады. Мәдәният йортлары бар. Тик яшьләр анда җыелмый. Түгәрәкләр, дискотекалар оештырыгыз, диде ул үз чыгышында. Яшьләр иҗтимагый палатасы узган елда бер республика һәм 3 федераль дәрәҗәдәге закон проекты тәкъдим иткән. Бу утырышта яшьләр яңа закон проектын тәкъдим итмәделәр. Булган законнарга үзгәрешләр кертүне карадылар. Мәсәлән, Татарстан Республикасының экология кодексының 69 маддәсенә һәм федераль законның 93 маддәсенә үзгәрешләр кертү мәсьәләсен күтәрделәр. Дәүләт Советы каршындагы Яшьләр иҗтимагый палатасы һәр ел яңа әгъзалар сайлый. Син дә үзеңне бу юнәлештә күрсәң, аста күрсәтелгән сайтка рәхим ит. Матурлык бәйгесе җиңүчесе, якты киләчәкле җырчы һәм инженер. Бүгенге кунагым күп кырлы Әдилә Фәтхуллина. Күзләреңнең карашлары йөрәгемә кадалды. Хәзер миңа син кирәксең, төзәтергә яраны. Юк ахры, мин ялгышамын, ярату түгел мәхәббәт. Алда булган тормыш юлын үтик икәү бергәләп. Әдилә, якыннанрак таныштырып кит әле үзең белән. Мин Казан кызы, Казанда тудым, Казанда яшим. Кечкенәдән җырларга яратам. Мин профессиональ яктан вокал белән шөгыльләнмәсәм дә, мин гомерем буе вокал белән шөгыльләнәм, җырлыйм, җырларга яратам. Казан дәүләт энергия университетына кереп, читтән укып, Казан вертолет заводына урнаштым, эшләргә кердем. Менә инде матур гына дүрт ел ярым эшләп торабыз. Заводта мин закупкалар белән эшлим. Закупка программных обеспечений дип атала инде. Эш ошый миңа, иң мөһиме предприятиедә эшләү ошый. Анда бер зур гаилә кебек. Менә завод буенча барасың, эш буенча инде, әйме? Бөтен кеше сине белә. Сәлам, сәлам, хәлләр ничек дип сораша. Шул яктан карасаң, миңа бик тә ошый. Син матурлык бәйгеләрендә дә җиңү яулагансың. Ә менә модель булып китү теләге булмадымы? Мин ярты елдан артык Мисс Татарстан агентствосына йөрдем, модельный агентствога инде. Ләкин йөреп бетермәдем. Мине җыр үзенә күбрәк тарта. Шуңа күрә модель ягына Күңел тартмады дип әйтергә була. Син квартетта, ансамбльләрдә җырлаганыңны беләм. Ә инде үзең генә кайчан җырлый башладың, зур сәхнәгә кайчан чыктың? Күптән түгел, бер ел тирәсе үзем зур сәхнәгә чыгарга булдым. Квартетка килгәндә безнең предприятие, безнең үз мәдәният йортыбыз бар. Без шунда репетицияләр ясыйбыз. Клипны төшерергә күпме вакыт сарыф ителде? Клип төшерү бик кызык нәрсә, дөресен әйткәндә. Мин аның нечкәлекләрен инде күптәннән белгән идем, чөнки бу минем беренче клибым түгел. Сольный клибым беренче, ләкин башка җырчыларның клипларында төшкәнем дә бар иде. Үз клибым инде бишенче клип дисәң дә була. Ә моңа кадәр беренче клипта төшкән Илназ Гариповның җырына төшерелгән клип иде. Аннан Илдар Гаделшин, Раниль Гарипов, Динара Шайдуллинаның клипларында төшкән бар. Киләчәккә нинди иҗади планнар белән яшисең? Төп эшемне мин әлегә ташлап китә алмыйм. Иҗади планнар бик күп инде, карасаң. Яңа җырлар яздырыла, Аллага шөкер. Әле күптән түгел Ришат Фазлиәхмәтов белән җыр яздырдык, дуэт яздырдык. Гафу ит дигән җыр. Бик, бик матур җыр. Безгә үзебезгә дә бик ошый. Алла кушып, яңа, яңа клиплар да яздырырбыз, төшерербез. Гел сиңа төбәлгән минем күз карашларым, бул минем гомерлек шатлыгым, сагышларым. Туңдырма, яндырма мәхәббәт учагында, һәрвакытта булырмын яннарыңда. Гел сиңа төбәлгән минем күз карашларым, бул минем гомерлек шатлыгым, сагышларым. Туңдырма, яндырма мәхәббәт учагында, һәрвакытта булырмын яннарыңда. Туңдырма, яндырма мәхәббәт учагында, һәрвакытта булырмын яннарыңда. Достар, юкка гына без әлеге телевизор янына басмадык, чөнки бүгенге Алгарыш сәхифәсенең кунагы Шаян ТВ каналында баручы Рози һәм аның дуслары, Дуда һәм Дада кебек мультфильмнарны тавышландыручы Арча егете Таһир Исмәгыйлев. Сәлам, Таһир. Сәлам, Айзилә. Таһир, әйдә әле иң элек безнең тамашачыларыбызны үзең белән таныштырып кит. Мин үзем Арча районында, Арча шәһәрендә тудым. Арчада, Арчаның беренче номерлы мәктәбен тәмамладым. Унҗиденче елда Казан дәүләт федераль университетының юридик факультетын тәмамладым. Һәм шул ук унҗиденче елда шушы университетка кердем, магистратурага, юридик факультетына. Һәм инде Мәскәүгә, ГИТИСка, продюсерлык факультетына укырга кердем. Димәк, син ике юнәлешне, капма-каршы юнәлешләр бит инде бер караганда. Юридик юнәлеш, шул ук вакытта иҗат. Бу бер-берсенә ничектер комачауламыймы? Икесе ике төрле сфера булса да, аларның бер урта яклары бар. Әйтеп китә аласыңмы, нинди уртак яр икәнен? Ну, мәсәлән, менә ГИТИСта продюсерлык факультетында инде продюсер булып чыгасың. Продюсер ул юридик яктан бик белемле кеше булырга тиеш. Шуңа күрә менә юридик факультетында алган белемнәр алар бик кирәк була дип уйлыйм шушы өлкәдә. Шуңа күрә икесе дә, ике профессия дә чагылышалар, ике профессия дә бик кирәк, ике профессия дә бер-берсенә ярдәм итеп торалар. Рози һәм аның дуслары турында. Имәнне ничек яшерергә? Шаянкай, әйдә, савыт-саба юа башла. Бу гади, кара. Су белән чылат. Һәм дә сабынла. Сабынлап ю һәм сөртеп куй. Яңадан. Әйе. Савыт-саба белән юа башла. Бик гади, кара. Су белән чылат. Мин ачам. Сабын белән ю, сөртеп куй. Иң башта мультикны, әлбәттә, тәрҗемәчеләр тәрҗемә итәләр. Сценарий язалар безгә. Шул сценарийны без укыйбыз, өйдән ятлап, ятлап түгел инде, менә бер кат укып чыгабыз. Киләбез, Өйдә кайвакыт прям мультикны компьютердан куеп, чагыштырып сценарий белән шулай укып чыгабыз. Аннары инде килгәч, киябез наушник, микрофон алдына утырабыз да, алдыбызда телевизор, шул мультикны күрсәтеп баралар. Һәм без сценарий буенча укып, тәрҗемә итеп барабыз инде. Менә бер мультикны тавышландырып бетергәч, тәмамлаганда инде ахыргы сериядә аның бөтен геройлары берсе берсе белән саубуллашалар иде инде. Җылашып, кочакланышып, шул вакытта, шул мизгелдә шуның хәтлек инде Үзең дә аларга кушылып җылыйсы. Үзем дә аларга кушылып җылыйсы килде. Но ләкин менә бу мультик бетте, менә хәзер бу мультикны тәрҗемә итәсез дип икенче мультик бирделәр дә, хәзер икенче мультик өстендә эшлибез. Бер кичне кечкенә эзләнүчеләр әкият укырга утырдылар. Шуннан соң төньяк илдән килгән албасты әйтте. Мин сине катырам! Албасты? Кем соң ул? Ул теге бер бер күзле, авызыннан чыгып торучы үткен касык тешле һәм сул аягында озын тырнаклы алып. Охо, озын тырнаклы? Ох. Әйе, һәм ул бик зур, һәм яшендә җитез. Топ, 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 топ. Һәм ул синең алдыңда басып тора. Куркынычмы? Тагын минем шундый бер хобби, кечкенә бизнес шикелле әйберем дә бар. Ул минем Арчада балалар үзәге бар, Эрудит дип аталган. Анда без кечкенә балаларны, 3, 2 яшьтән алып балаларны өйрәтәбез, развивашки дип атыйбыз инде без аларны. Безнең мәктәпкә әзерлек курслары бар. Менә хәзер январьдан без башлыйбыз бердәм дәүләт имтиханын бирә торган курсларны. Шунда без балаларны математика, русский язык, литература, төрле фәннәрдән өйрәтеп, инде менә шул имтиханнарны бирергә әзерлибез. Димәк, менә шундый минем центрым бар. Дуслар, сер итеп кенә әйтим, инде Таһир әйеме, Таһирга 23 яшь һәм шушы яшендә ул инде нинди зур эшләр башкарган, нинди зур дәрәҗәләргә менгән. Димәк, барысы да үзебездән тора бит, әйеме, Таһир? Әлбәттә, нәкъ шулай. Шушы вакытыңны дөрес бүлә белүнең бер серен безнең тамашачыларыбызга чишмәссең микән? Ой, нәрсә дип әйтим? Казанда берничә ел элек курслар үткәрим, ул тайм-менеджмент курслары дип атала. Үземә бик кирәк дип сорадым шушы курсларны. Дөрестән дә аның яхшы яклары бар. Үзем вакытымны дөрес итеп кулланырга өйрәндем. Һәм Казанда шундый курслар булса, тайм-менеджмент курслары сезгә барга тәкъдим итәм. Ул дөрестән дә кирәкле, яхшы әйбер. Таһир, без сиңа инде әлбәттә шушы алгарыш юлында зурдан-зур уңышлар теләп калабыз, ә безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр. Киләсе очрашуларга кадәр сау бул. Йөгер әйдә.